Жооплы әти проектына багышланган очрашуда төп темаларның берсе үсеп килүче буынны тәрбияләү һәм гаиләдә әти ролының мөһимлеге турында булды. Чарада район башлыгы орынбасары Озат Әхмәтҗанов та катнашты. И вот к чему я это хочу сказать, что отец для сына, кто наставник, он показывает личным примером, как надо вести себя с супругой любимой, чтобы в дальнейшем пацан, когда вырос мальчик, он нашел себе вторую половинку и вел себя так же замечательно, как он сам. Если собственным примером не покажешь, естественно, ребенок как будет себя вести? Очень плохо. Әтинең роле зур инде, ул безнең гаиләнең тоткасы дибез бит инде. Төп мал тавышы бит инде. Әти булмаса инде гаилә таркала дип уйлыйм. Шуңа күрә инде күбрәк әтиле гаиләләр булсыннар, аерылмасыннар, бергә яшәсеннәр. Гаиләдә әтинең роле бик мөһим, бигрәк тә улларны тәрбияләүдә. Чөнки чын ират кем генә булмасын, үз үрнәге белән баланы хатын-кызга ничек карарга, гаилә турында кайгыртырга, конфликтларны шишәргә, гаиләдә дуслык мөнәсәбәтләре булдырырга өйрәтәчәк. 2016 елдан Мөслим районының барлык гомуми белем бирү учреждениеларында әтиләр советы оештырылды. Районның әтиләр советы рәисе итеп Марсель Муфаззал улы Әхлиев сайланды. Әти кеше семьяда иң кирәкле кеше дип уйлыйм мин. Чөнки инде әти кеше балаларны дөрес тәрбия биреп, бигрәк тә инде малай кешегә тәрбия биреп, аларны инде тормышта үзләренә юл табырлык иттереп, сабыр булырга икән, төрле конфликтный ситуацияларны ничек иттереп чыгарга икән, әти кеше өйрәтә дип мин уйлыйм. Һәм инде төрле һөнәрләргә дә әти кеше өйрәтә. Балаларның тормышында әтиләрнең роле бик мөһим, бик кирәк, һәр көн кирәк, һәр төн кирәк. Шуңа күрә барлык әтиләрне дә шушы бәйрәм белән котлыйм. Сау сәламәт булыгыз, балаларыбыз сау сәламәт булсын, балаларга игътибарыбызны арттырыйк. Әти әнидән башка гаиләнең мөмкинчелеге күп бит инде. Без үрнәк буларга тырышабыз үзебезнең балаларга. Аларны киләчәктә яшәргә өйрәтәбез. Дөньяны танырга, дөньяда үзен ничек тотарга тәрбия бирәбез. Аның өчен үзебез үрнәк буларга тиешбез дип уйлыйм. Мәктәп һәм гаилә арасында хезмәттәшлекнең бик кызыклы һәм перспективалы формаларының берсе әтиләр берлеге. Бу орган районыбызның гомуми белем бирү учреждениеларының нәтиҗәле тәрбия системасының аерылгысыз өлешенә үрелде. Һәм бүген без биредән иң актив әтиләребезне чакырып, алар белән очрашуга чакырдык. Һәм инде аларны белән яңа максатлар, бурычларын куеп, инде 2нче елга табып дип эшләргә дигән өметләрне кайтып китәр. Алда безнең әтиләр бәйрәме, әтиләр көне, шуңа инде без алар ихластан бәйрәм белән дә котлыйбыз. Инде әтиләр һәрвакыт шулай ярдәмгә килсеннәр, тәрбиядә, чөнки әти кулы иң мөһиме. Безнең лицей тормышында соңгы вакытта әтиләрнең активлыгы бик арта башлады, бу безне бик нык сөендерә. Алар инде безнең төрле чараларда актив катнашалар, бергә эшлибез, төрле юнәлешләрдә, бигрәк тә менә инде патриотик тәрбия юнәлешендә актив эшләп киләбез. Аларга бик зур рәхмәт. Әтиләр советының төп максаты укучыларны тәрбияләүдә әтиләрнең ролен көчәйтү, аларга ярдәм итү. Чара ахырында мәктәп тормышында актив булган әтиләргә Әтиләр союзы региональ иҗтимагый оешмасының рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.